Казанда біз 2014-2015 елғы концерт сезонына йомғақ ясадық. Әлігі сезон барышында қайдыр 60-лап концерт қойылды. Олардың барысы да татар тілінде қамына соңғы ұзған шәһәрі біздің Мәскәу болды. Мәскәуде біз бұйыл 5 еллық татар жыры фестивалін қойдық. Һәм бұл біздің бірінші зор жеңуіміз, бірінші юбилейіміз. Мәскәу тамашашысы қаршында тұтқан бірінші зор сынауымыз деп әйтергә мөмкин. Тобольск, Казан, Уфа, Мәскәу. Бұл концерт туры узган берничә шәһәр генә әле. Бик күп шәһәрләр артта калды, бик күп шәһәрләр әле алда тора яңа сезонда. Концерт сезоны биткәнгә бер яктан җиңел суласак, икенче яктан инде яңа сезонга ныклы эш башланды. Бүгеннән үк әзерлек башланды һәм Сабан туйларда, эре проектларда әле җәй көнендә без тамашачы белән күрешербез. Инде сезон әйтергә кирәк, матур үтте. Йомгаклау дигәндә инде сезонны ябарбыз дип уйламыйм, чөнки әле алда безнең Алла бирсә җиңү бәйрәмнәре көтә. Шушы җиңү бәйрәмнәренә шулай ук безне матур гына 8, 9, 10 май айларында безнең чакырылганбыз. Һәм әлбәттә форсаттан файдаланып 70 еллык җиңүебезнең 70 еллыгы белән барлык милләттәшләрне котлыйсым килә. Чөнки чыннан да безнең милләтебез нык көчен куйган шушы бөек ватан сугышында җиңүгә күпме корбан һәм шунысын әйтергә кирәк, мен һәрвакыт горурлык белән сөйлим. Бөек ватан сугышында герой исемен алган милләтләр арасында татарлар 3нче урында тора. 1нче урында руслар, 2нче урында украинецлар, 3нче урында татарлар. Бу да безнең өчен горурлык. Шуңа күрә шушы уртак бәйрәм белән барыбызны да котлыйм. Бер үк дөньяларыбыз тыныч булсын, сугышлар булмасын, сугыш афәтләре күрергә язмасын. Әлбәттә әле сезон моның белән генә бетми, чөнки быел бөек җиңүнең 70 еллыгы. Шуңа без әзерләнәбез. 9 май тирәләрендә әле күп кенә концертлар, күп кенә чыгышлар ясыйсыбыз бар. Ветераннар өчен концертлар куеп. Аннан соң җәй көне әле сабан туйлар булачак инде әлбәттә. Шуңа күрә безнең сезон теге тиз генә бетми, концерт сезоны. Шуннан соң гына 1-2 ай безгә ял була.